Гыймалтдинов репортажында. 13 ел дәвамында йөзем күргәзмәсе Россиянең төрле төбәкләр йөземчеләрен берләштерә. Күргәзмәдә катнашучылар һәрберсе 10ннан артык йөзем төрен алып килгән. Виноградарство сейчас очень активно развивается, и в том числе... Йөзем үстерү бик актив үсеш ала. Беренчедән, йөзем үстерү кешенең сәламәт булуына булыша. Икенчедән, йөзем үстерү кешене берләштерә. Йөзем үссә, Россиядә үсәчәк. Электән иң олы, иң бай шәһәрләр йөзем үстергәннәр. Минемчә, йөзем ул көч. Кайбер йөзем төрләрендә ананас һәм бөтнек тәме сизелә. Йөзем уңышын күрергә килүче тамашачылар йөземнәрне авыз итеп кенә калмады. Теләүчеләр йөземнең үсентәләрен сатып та алды. Мен хәзер инде мин 5-6 ел тотам. Беренче башлаганда мин интернеттан кызыклы мотор фотолар күреп башлаган идем. Хәзер инде мин бүген һәр рәт буенча үттем. Һәр виноградардан сорадым, аларның иң яраткан сортларын инде, һәм аларны фотога төшереп алдым, язып алдым. Мин дә ул сортларны утыртырга тырышам. Ел саен үткән күргәзмә яңа йөзем сортларын ача. Үстерү үзенчәлекләрен ничек итеп кышка әзерләнергә кирәклеген өйрәтә. Бүгенге мероприятие Идел буе Мәскәү виноград җитештерүчеләрен, виноград үстерүчеләрен җыю безнең инде традицион мероприятие. Бу 13нче ел уздырылып килә бездә. Менә ул соңгы 2 елда ул яңа форматта, аның масштабы да зурайды. Безнең шартларда да менә дигән сорт виноградлар үстереп була. Алар бик тәмле, бик матурлар, ире, төрле сортлар бар. Кайберләрен татып карасаң, әле ул көньяктан кайткан, каядыр көньяктан килгән виноградларга караганда тәмлерәк тә, баллырак та, карап торырга һәм ашарга да күңелле. Йөзем үстерү тармагында да Татарстан елдан-ел уңышларга ирешә. Йөзем күргәзмәсе шуның бер дәлиле. Искәндәр Гыймалтдинов, Ира Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.